Сезнең өстегездә ураза ничек ул булды, фарыз булды сезгә кадәр булган милләтләрдә, сезгә кадәр булган диннәрдә. Яни Аллаһ Тәгалә безгә фарыз итеп куйды уразаны Рамазан айында. Һәм аннары соң Рамазан айының уразасының сәбәбен аңлатты. Ләалләкум таттакун, бәлки сез тәкъвалы булырсыз. Яни тәкъвалыкка ирешерсез. Ләкин менә Рамазанда ураза тотабыз, кыямнарга басабыз, һәм инде Рамазаннан соң, Рамазан үтеп киткәч, кешеләр өч төр булалар. Өч төркемгә бүленәләр. Беренче төркем Рамазаннан соң изгелегендә дәвам итә. Шулай ук төнге намазларга тора, шулай ук нәфил уразаларын тота, шулай ук Кур'ан Кәримне калдырмый укый Рамазанда укыган сыман. Икенче төркеше алар киресе. Алар гынахка бата башлыйлар. Һәм бүтән күп изгелекләрне калдыра башлыйлар. Һәм өченче төркем кеше, алар ничек Рамазанга хәтлек булдылар, шулай ук Рамазандан соң шулай ук дәвам итәләр. Моның сәбәбе нәрсәдә? Моны без бу вагызда уйлап алырбыз. Һәм бер вакытны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына Бану Абдул-Кайс кабиләсеннән кешеләр килә. Һәм шулар арасында Ашадж исемле кеше була. Һәм ул аның кабиләсендә булган кешеләр инде зур юл тоткач, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына йөгереп баралар. Киемнәре тузанда, шәшләре тузган, тәннәреннән ис килә. Һәм Пәйгамбәрбезне тизрәк күрербез дип йөгерәләр мәчеткә. Ләкин бу Ашадж исемле кеше ул юына киемнәрен алмаштыра, ислам сертенә, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына аннарсын гына килә. Яни мин барыбер Пәйгамбәрбезне күрәчәкмен, күрсәм инде иң яхшы халәттә күрсәм яхшырак була ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, синдә ике сыйфат бар ди. Аны Аллаһ Тәгалә ярата ул ике сыйфатны. Әл-әнәт, ягъни ашыкмау. Гамәл эшләргә ашыкмау, уйлау, гыйлем алу, уйлану нәтиҗәсе турында. Һәм хилм, ашуың чыкса, ашуыңны чыгарырга ашыкмау. Менә ике сыйфат, аны Аллаһ Тәгалә ярата ди ул ике сыйфатны. Әл-әнәт вәл хилм диде. Һәм бу кеше әйтә, я Аллаһның илчесе, мин бу сыйфатлар белән тудыммы? Яни Аллаһ Тәгалә мине бу сыйфатлар белән бар иттеме? Яки мин аларны кәсеп иттемме? Яни тормыш дәвремдә кәсеп иттемме? Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, юк ди, син аларны, син ул ике сыйфат белән тудың, яни Аллаһ Тәгалә сине бу ике сыйфат белән бар итте. Һәм ул әйтә инде, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләне мактый. Һәм бу хадистән без бер зур кагыйдә чыгарабыз. Безнең тормышыбызда булган бер зур кагыйдә чыгарабыз. Яни әхлак сыйфатлары алар кәсеп ителә. Чөнки бу кеше сорады, мин аларны кәсеп иттемме, яки Аллаһ Тәгалә мине шул сыйфатлар белән бар иттемме? Һәм біз яшәгәндә ниндидер сүзләр әйтәбез, ниндидер гамәлләр, хәрәкәтләр кылабыз, һәм шул хәрәкәтләр әкрен безне ниндидер әхлакларга өйрәтә, гадәтләндерә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай ук моңар дәлил итеп әйтә, иннал илма бит-тааллум ди ва иннал хилма бит-тахаллум ди. Дөреслекдә гыйлемне өйрәнеп кенә алып була ди. Һәм хилм ашуыңны чыгармау. Ул тырышып кына,
Бер ашуыңны тоттың, икенче ашуыңны тоттың, чыгармадың, өченче, аннары соң синең бу сыйфат булачак. Сиңа ул җиңел булачак. Яни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кешеләр нәрсәгәдер яләнә. Яки син үзеңне яхшылыкка тәрбиялисең, сүзләр әйтеп, гамәлләр кылып, син моны уйламыйча эшлисең, ләкин син нәрсәдер гадәтләнәсең. Яки син яхшылыкка гадәтләнәсең, яки син начарлыкка гадәтләнәсең. Моның өченчесе юк. Һәм инде менә без Рамазан алдыннан әгәр дә ниндидер изгелеккә гадәтләнмәгән булсак, һәм изгелекләр кылмаган булсак, Рамазан җитә, һәм анда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнчә, шайтаннар богаулана, ябыла, һәм кеше үзенең гадәтләре белән кала. Кеше үзенең гадәтләре белән кала. Менә кешеләр сорый, шайтаннар богаулангач, нигә кеше гынах кыласың? Кеше шайтан сәбәбе бетсә дә, аның нәрсә? Гадәт сәбәбе кала. Менә кеше Рамазанга керешә. Яки ул инде Рамазанга хәтлек үк изгелекләргә яләнде, гадәтләнде, төннәрне намазлар укыды, көннәрне ураза тотты, Кур'ан укыды, садакалар бирде, изге гамәлләр кылды. Һәм Рамазан килгәч, ул тагын да күбрәк моны эшли башлый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кебек, Айша әйтә, Аллаһ аннан разый булсын, Пәйгамбәрбез Рамазанга хәтлек, яни Пәйгамбәрбезнең сыйфаты юмартлык иде. Ләкин Рамазан җиткәч, ул җил кебек булды диде. Яни изгелеккә, юмартлыкка җил кебек ашыга иде. Шундый тизлектә ашыга иде изгелеккә. Ни өчен? Чөнки ул Рамазанга хәтлектә юмарт иде. Әмма кеше керешә Рамазанга, төнге намазларга яләнмәде ул укырга. Уразаларны тотырга яләнмәде, садака изгелекләрне кылырга яләнмәде. Һәм Рамазанга керешә, үз өстенә зур гамәлләр өсти, йөкли, һәм Рамазаннан соң, Рамазан дәврендә ара уланнан. Ара, һәм инде Рамазаннан соң, Рамазанны уйлый ул үзенә бер авырлык сыман. Һәм Рамазан биткәч, ул тизрәк ашыга, үз өстеннән ташларга менә шул йөкне. Шуңар күрә без Рамазаннан соң әгәр дә безнең хәлебез начарлыкка үзгәрде, яки шундый ук калды, яни без Рамазаннан менә шул ләалләкум таттакун, бәлки сез тақвалы булырсыз дигән максатка ирешмәдек. Ни өчен? Чөнки Рамазанга хәтлек эшләмәдек, Рамазанга әзерләнмәдек. Ләкин Рамазан безнең өчен бик зур форсат. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында бу хадис Әхмәд һәм Ибн Маҗа җыентыкларында килә, һәм галимнәр Хасан, кайбер галимнәр Хасан диделәр, кайберләр Сахих диделәр бу хадисны, яни кабул итерлек дәрәҗәдә бу хадис. Бер-ике кеше Йемен җиреннән ислам кабул итә. Һәм алар Тальха исемле сахабаның өендә яшиләр. Йеменнән килеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына киләләр, гыйлем алырга, өйрәнергә, һәм Тальха исемле сахабада яшиләр. Һәм берсе икенчесенә карата күбрәк изгелекләр эшләргә тырыша иде, күбрәк сугышларга чыгарга тырыша иде, яни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән бергә гел булырга тырыша иде. Икенчесенә карата, икесе дә изгелек кылалар иде инде. Һәм берсе үлә, сугышта үлә. Икенчесе бер ел яшәп үлә. Тагын бер ел яши, һәм аннары соң гына үлә, вафат була. Һәм Тальха төш күрә. Җәннәт сакчысы чыга, һәм теге соңгы булып үлгән кешене беренче итеп җәннәткә кертә. Ә теге шаһид булып үлгән кешене аннары соң икенче буларак кертә.
Тигесе беренче үлгән кеше күп изгелекләргә омтыла иде, тырышлык күрсәтә иде һәм шаһид булып үлде. Ләкин җәннәт сакчысы төшендә күрә беренче итеп кемне 1 ел яшәп, тагын 1 ел яшәгәнен беренче итеп кертә. Һәм Тольха моны бу төшен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга сөйли, һәм ул әйтә, нәрсәдән син гаҗәпләнәсең диде. Бу ел дәврендә Рамазан килмәгән булдымыни аңа диде. Ул Рамазанда кыямнар, уразалар тотты һәм дустына карата шуның белән өстен булды диде. Һәм беренчерәк җәннәткә керде. Шуның өчен Рамазанның фазилатын алып, карагыз. Беренче итеп җәннәткә һәм дустыннан зуррак дәрәҗә алды. 1 елга күбрәк яшәде. Һәм инде менә моны уйлап, инде безгә нәрсә кирәк? Безгә инде хәзер үк, бүгенге вакыттан үк, бүгеннән үк Рамазанга әзерләнергә кирәк. Рамазаннан соң без Рамазанга хәтлек булган хәлдә кебек түгел, аннан да яхшырак булган хәлдә булыр өчен. Сахабалар, табигиннар һәм алардан соң килгән галимнәр һәм изге кешеләр Рамазанга хәтлек изгелекләр кылалар иде. Рамазанда тагын да күбрәк тырышлык күрсәтәләр иде. Һәм Рамазаннан чыкканда үзенә карар биреп чыгалар иде. Карар биреп, нинди дә булса изгелеккә. Мәсәлән, ул ураза тотмый иде, мәсәлән, дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрне. Һәм үзенә карар булып чыга иде. Мин хәзер Рамазаннан соң менә инде бу изгелеккә, ураза тоту изгелегенә яләндем. Һәм бу изгелекне дәвам итәчәкмен. Һәм дүшәмбе көнне ураза тотачакмын. Икенче кеше менә мин Куранны шулай итеп укый идем. Һәм Рамазаннан соң менә шулай итеп дәвам итәчәкмен дип, һәм киләсе Рамазанга хәтлек ул аны кылай иде. Һәм Рамазан җиткәч тагын бер изгелеккә яләнә иде Рамазан эчендә, Рамазан дәврендә. Һәм шулай итеп үзенә карар биреп Рамазаннан чыга иде. Менә карагыз, әгәр дә сез үзегезне хәзерге вакыттан ук, бүгеннән ук ниндидер яхшылыкка өйрәтә башламасагыз, сез Рамазанга кергәч тә артык зур файда алмаячаксыз. Сез Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнчә, халака мутанаттиун дигән хадискә туры киләчәксез. Ягъни үзләренә авырлык ясаган кешеләр халак булдылар диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Үзләренә авырлык ясаган. Сез Рамазанга керәчәксез изгелек ясыйм дип түгел, үзегезгә ниндидер авырлык кына ясаячаксыз. Чөнки әгәр дә кеше яләнмәгән икән Рамазанга хәтлек, ул инде Рамазанда менә бу гыйбадәтләрне, төнге намазларны һәм уразаларны, садакаларны, изгелекләрне үзенә авырлык итеп сизәчәк һәм Рамазан тизрәк бетсен иде дип уйлаячак. Шуңар инде безгә гадәтләнергә кирәк. Һәм нинди генә безнең сыйфат булмасын, начар сыйфат булмасын, аны үзгәртеп була. Пәйгамбәрбез безгә кагыйдә калдырды хадисләр аркылы. Иннал илма бит-тааллум диде. Гыйлем ул өйрәнү белән диде, килә. Ягъни укытучы янына киләсең, ятлыйсың, тырышлык күрсәтәсең, шулай ук сабырлык. Әгәр дә син сабырсыз икән, сабырлыкны кәсеп итеп була. Беренче тапкыр үзеңне тоттың, ашуыңны чыгармадың. Икенче тапкыр үзеңне тоттың, ашуыңны чыгармадың. Өченче тапкыр, дүртенче тапкырга инде син сабырлы булачаксың. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хадисне Райхан хәзрәт әйткән иде вагызда. Дөреслектә тугрылык изгелеккә илтә. Һәм кеше туктамас тугры булырга, дөресне сөйләргә, Аллаһ каршында тугры дип язылганчыга кадәр. Карагыз, кеше тугры, дөрес сүзләрне тырышты әйтергә,
Һәм ул Аллаһ каршында ул тугры булып язылды. Ягъни бу аның сыйфаты булды. Ул дөрес сүзне әйтми, ул аның сыйфаты булды. Бар айырма. Мәсәлән, кеше бер тапкыр урлады, ул әле урлаучы түгел. Инде кешегә инде җиңел урларга ул аны гынах итеп күрми, ул инде нәрсә? Урлаучы сыйфаты килеп чыкты аның. Кеше бер тапкыр дөрес әйтте, ул тугры түгел, ул дөрес сүз генә әйтте. Инде кеше кайчан ялган сүзне әйтә алмый, ул очракта ул тугры кеше була. Шулай ук Пәйгамбәрбез әйтте, дөреслектә кеше ялганларга туктамас, ялган Алла һәм ялганлык ди гынахка илтә һәм гынах инде җәһәннәмгә илтә. Һәм кеше туктамас ялганны сөйләргә, Аллаһ каршында ялганчы булып язылганчыга кадәр. Карагыз, сыйфаты юк иде аның ялганчы дигән. Ләкин ул туктамады, сөйләде. Беренче тапкыр авыр булды, икенче тапкыр җиңел, өченче тапкыр тагын да җиңелрәк, һәм инде ул аның сыйфаты булды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына ачуы тиз чыга торган кеше килде. Һәм әйтте: "Миңа васыят бир, миңа насихат бир." Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ачуың чыкмасын" диде. Ла тагдаб. Һәм бу кеше әйтте тагын: "Мине насихатла" диде. Һәм бу тагын Пәйгамбәрбез әйтте: "Ачуың чыкмасын" диде. 3 тапкыр кабатлады. Бу кешенең ачуы тиз чыга. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа юл күрсәтә. Кешенең ачуың диде, телеңә, битеңә, кулларыңа, гамәлләреңә чыкмасын диде. Шуның белән син сабырлы, халим сыйфатын алачаксың. Ягъни гадәтләнәчәксең бу гыйбадәткә диде, бу сыйфатка. Бу сыйфат юк иде ул кешедә. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям күрсәтте. Һәм кайбер кешеләр әйтәләр: "Мин инде шундый, мине шулай итеп кабул итегез". Юк, бу дөрес түгел. Ислам карашында бу дөрес түгел. Бөтен нәрсәне үзгәртеп була, бөтен әхлакларны, әдәпләрне үзгәртеп була. Моңар нәрсә генә кирәк? Тырышлык күрсәтергә кирәк. Ләкин исегездә калдырыгыз, әгәр дә сез үзегезне яхшылыкка тәрбияләмәсәгез, сез үзегезне начарлыкка тәрбияләшәксез. Без кайбер очракта үзебезнең сүзләребезгә, гамәлләребезгә әһәмият бирмибез. Нәрсәдер әйтәбез, нәрсәдер эшлибез, ләкин бу безнең гадәтебезгә тамып бара. Һәм бу эшләр, сүзләр аркылы безнең бер ниндидер гадәт килеп чыга. Ул гадәт яки яхшы, ул гадәт яки яман булырга мөмкин. Шуңар без зур әһәмият бирергә тиешбез үзләребезнең сүзләребезгә. Әйтер алдыннан, уйланырга, эшләр алдыннан, гыйлем алырга. Менә шулай итеп, без үзебезне төзәтәчәкбез. Ләкин әгәр дә син инде үзеңә карар бирдең, мин шундый дип, мин үзгәрмәячәкмен дип, син бер кашан да үзгәрмәячәксең. Аллаһ Тәгалә генә сиңа үзенең рәхмәтен күрсәтмәсә генә. Шуңар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ман ятасаббар", кем бер артлы сабырлык күрсәтә, юсаббирухуллаһ диде. Аллаһ Тәгалә аңа сабырлык бирер диде. Ягъни сабырлы итер. Кем ятасаббар? Ятасаббар дигән форма гарәп телендә, ягъни тырышлык күрсәтү. Сабыр итү генә түгел, тырышлык күрсәтү, ягъни анда юк ул сыйфат. Һәм ул инде тырышлык күрсәтеп, шул сыйфатка ирешә. Шуңар менә Рамазанга 2 атна якын калды. Инде бүгеннән үк Рамазанда түгел, Рамазанны көтеп таравихлар башланыр, һәм мин төнге намазларга басырмын түгел. Бүгеннән үк инде башларга кирәк. Рамазан җиткәч Коръән укырмын әле түгел. Бүген бер бит булса да укып ят. Коръәннең бер битен булса да укып ят. Рамазан килгәч, бу Коръән уку сиңа авырлык кына булачак, һәм Рамазаннан соң син аны калдырачаксың. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Аллаһ Тәгалә сезгә туктамас әҗирләрне бирергә,
сез арганчыга кадәр, ягъни кеше кашан үзенә зур гамәлләр йөкли, гадәте булмаган гамәлләрне. Ул ишракта ул ара. Һәм гыйбадәтләрне калдыра башлый. Кайбер кешеләр бөтенләй диннән чыга. Бу тагын да катырак һәм начаррак нәтиҗә. Шуңа инде кашан син үзеңне үзгәртергә телисең, кашан син менә карар бирдең үземне үзгәртергә дип, аны иртәгәгә калдырырга ярамый. Иртәгәгә калдырган эш ул гел иртәгәгә кала. Ул бер кашан да бүген булмаячак. Әгәр дә син әйтәсең, мин иртәгә башлыйм, ул гел менә шулай булачак. Иртәгә дип калачак. Инде бүген үк менә изге гамәлләрне эшләргә башларга кирәк. Әгәр дә син Рамазан аенда үзеңне үзгәртергә телисең икән, һәм инде Рамазан аенда син үзеңне беләчәксең. Нинди гадәтләр синдә өстенлек кала. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнчә, җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла, һәм шайтаннар богаулана диде. Ягъни аларның сиңа тәэсирләре әзәя, һәм син үзең белән калачаксың Рамазанда. Нәрсәгә гадәтләндең, нәрсәгә өйрәттең үзеңне, өйрәттең гаиләңне, шуның белән калачаксың Рамазан аенда. Һәм Рамазан аенда син үзеңне беләчәксең, нинди икәнеңне. Шуңар инде бүгеннән үк мин чакырамын, бүгеннән үк үзеңне үзгәртергә башларга. Үзегезне хисаплагыз, хисап көне җиткилгәнче. Һәм гамәлләрегезне үлчәгез, гамәлләрегез кыямәт көнендә үлчәнгәнче. Умар ибн Хаттаб әйткәнчә, үзегезне бүген үк хисапларга башлагыз. Хисаплагыз, нинди гадәтләр синдә бар, нәрсә үзгәртергә кирәк. Һәм инде тырышлык күрсәтмичә берничек тә үзеңне үзгәртеп булмый. Кайбер кешеләр дәресләрне калдырды, мәсәлән, кичке сорагач ни өчен калдырдым, миңа мәчеткә авыр йөрергә диде. Мәчеткә авыр йөрергә. Ник тырышлык күрсәтергә кирәк бит бу очракта. Аннарысын ул бәлки ниндидер изгелекләр кемгәдер җиңел, ниндидер изгелекләр кемгәдер авыррак, тырышлык күрсәтергә кирәк. Тырышлык күрсәтмәсәң, кәсеп итә алмаячаксың. Әйе, синдә бар ниндидер яхшы сыйфатлар, син алар белән тудың. Синең бар ниндидер начар сыйфатлар, аларны син кәсеп иттең, аларны сине әти-әниең өйрәтте, аны сине хатының ирең өйрәтте, ул сыйфатларны син җәмгыятьтән алдың. Бөтен нәрсәнең бар, без басып торабыз. Безнең бар шайтан, начарлыкка өйрәтә торган. Безнең бар дуслар, яки яхшы, яки яман. Начар булса, алар начарлыкка өйрәтәләр, яман булса, алар безгә начар гадәтләр өйрәтәләр. Безнең бар җәмгыять, бездә шулай эшләмиләр, бездә шулай эшлиләр дип гел акланалар кешеләр, бөтенесе шулай итәләр дип, һәм шулай итеп үзләрен аклыйлар, үзләренең гадәтләрен. Безнең бар үзебезнең нәфсебез теләкләр, һәм инде менә шулар белән безгә муҗаһада, тырышлык күрсәтеп, көрәшергә кирәк. Менә шул үзебезнең дошманнарыбыз белән. Беренче үзебез белән, икенче шайтан. Ләкин Рамазанда шайтан булмаячак, җиңелрәк булачак. Начар дусларыгыз булса, ул дусларыгызны калдырыгыз. Яхшы булган, изгелеккә чакырган дуслар белән аралашыгыз. Җәмгыять дип акланмагыз, менә шулай итеп эшләсәгез, һәм тырышлык күрсәтсәгез, сез үзгәрәчәксез. Без үзгәрәчәкбез. Biz шулай итеп Рамазан аена 2 атна калык, бүген үк башлык җәмәгать.